Беренче турда сезгә барлыгы өч сорау яңгырый. Һәр сорауның да җавап вариантлары бирелгән. Сез үзегезгә балларны үзегез куясыз, нольдән алып унга кадәр. Әгәр дә инде җавап дөрес икән, балл сезнең исәбегезгә була, әгәр дә юк икән, ул гомуми исәптән алына. Кояшка иң якын урнашкан планета. Планеталарны беләсездер инде дип уйлыйм. Салават, беренче булып син җавап бирәсең. 5 балл. Әллә белмисең планеталарны? Белә. Шикләнәсең. Әйе. Яхшы, 5 балл да аз түгел. Азамат, ә син? 7 балл. Азамат югарырак балл куйды. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Марс, Җир, Юпитер, Сатурн, Венера, Меркурий. Сорауны кабатлыйм, Кояшка иң якын урнашкан планета. Кояш системасын күз алдына китердең һәм җавап бирәбез, Салават. Марс. Синеңчә, Марс иң якын урнашкан? Әйе. Ярар. Ә Азамат ничек уйлый? Меркурий. Азамат Меркурий дип уйлый. Һәм дөресен әйткәндә, Кояш системасын күз алдына китерсәк, Меркурий Кояшка иң якын урнашкан планета. Кызганыч, Салават, син ялгыштың. Ләкин сорау болай яңгырый. Беренче ачык галәмгә чыгучы космонавт. Бу сорауга инде беренче булып Гүзәл җавап бирәчәк. Җавабыңны ничә балл белән бәялисең? 8. 8. Әдилә, син? 10. 10 балл белән бәяли. Ярар, яхшы, кабул иттек. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Юрий Гагарин, Валентина Терешкова, Герман Титов, Алексей Леонов, Нил Армстронг, Юрий Романенко. Гүзәл, без синең җавабыңны тыңлыйбыз. Минемчә, беренче ачык галәмгә чыгучы космонавт ул Юрий Гагарин. Җавабыңны кабул иттем. Әдилә ничек уйлый икән? Мин дә шулай уйлыйм. Ачык галәмгә беренче чыгучы ул Юрий Гагарин. Сез сорауны игътибар белән тыңламагансыз. Ачык галәмгә чыгучы турында сүз бара. Дөрес җавап болай яңгырый. 1965 елда Алексей Леонов Восход 2 кораблендә галәмгә оча һәм ачык галәмгә чыгучы беренче кеше була. Ул ачык галәмдә 12 минут 9 секунд тора. Кызыклы бер факт. Кире корабка ул башы белән керә, ә атлап түгел. Җавабыгыз кызганычка каршы дөрес булмады. Сез ялгыштыгыз. Шуңа күрә балларны сездән алырга мәҗбүр булабыз. Кәефсезләнмәгез. Кайсы сүз гарәп теленнән кергән? Бу сорау безнең татар теленнән. Камилә, син җавап, беренче булып җавап бирерсең, ничә балл белән бәялисең? 6 балл, 6 балл белән. 6 баллың ята, Камилә, ә Ләйсән? 7 балл белән. Хәзер сез балларны алыштырдыгыз. Ярый. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, бу сүзләрнең кайсысы гарәп теленнән? Баһадир, амбар, пилмән, сәлам, җир, бүре. Камилә, син җавап бирергә әзерме? Гарәп теленнән кергән сүз. Мин баһадир дип уйлыйм. Баһадир дип уйлыйсың син? Ярар, кабул иттем җавабыңны. Ә Ләйсәнә, син? Мин пилмән дип уйлыйм. Син пилмән дип уйлыйсың. Кызганыч, кызлар, икегез дә ялгыштыгыз. Сәлам дигән сүз гарәп теленнән кергән иде. Игътибарлы булыгыз. Берәр мөһим тарихи вакыйганы яисә аерым шәхеснең казанышларын һәм дәрәҗәсен данлап һәм мактап язылган лирик шигырь ничек атала? Бу сорауга беренче булып Сармат җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 7. 7 балл куя Сармат. Илдар, син? 8. 8 балл. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Поэма, мәдхия, ак шигырь, мөнәҗәт, җыр, мәрсия. Сармат, син җавап бирергә әзерме? Мин аны поэма дип уйлыйм. Поэмада син дан җырлана дип уйлыйсың инде. Ярый, кабул иттем синең җавабыңны. Илдар, ә син ничек уйлыйсың? Мин Поэма, мәдхия, ак шигырь, мөнәҗәт, җыр, мәрсия. Мин мәрсия дип уйлыйм. Мәрсия дип уйлыйсың. Кызганыч, икегез дә ялгышты. Дөрес җавап мәдхия иде, чөнки нәкъ менә мәдхия мөһим тарихи вакыйгаларны, шәхесләрнең казанышларын, дәрәҗәләрен данлап һәм мактап язган лирик шигырь була. Россия шәһәрләре. Бу биремне беренче булып Илдар син башкарырсың, ничә балл куясың? 9. 9. Алинә, син? 9. Әйдә онны куйыйк әле. Илдарны куып җитик әле. Куябызмы? Ярар. Тигезлек ясап карыйбыз тагын. Россия шәһәрләре. Липецк, Мәскәү, Төмән, Әнкара, Курск, Кострома. Илдар, Россия шәһәрләре. Липецк дип уйлыйм. Липецк дип уйлыйсың, димәк, биремне хәтерлисеңме? Әйе. Орта җавапны сайлыйбыз. Ярар. Хәзер синең җавабың дөресме, юкмы икәнен белербез. Алия, син ничек уйлыйсың? Әнкара. Әнкара. Ни өчен Әнкара? Аңлатырга кирәк җавапны. Минемчә, ул Россиядә түгел. Россиядә түгел дип саныйсың. Ниһаять, сезнең фикерләрегез тәңгәл килмәде. Ә менә Алия бик дөрес җавап бирде, чөнки Әнкара ул Россия шәһәре түгел. Липецк Россия шәһәре. Кызганыч, Илдар безнең ялгышты. Ләкин кәефне төшермибез. Дәвам итәбез. Балык тотарга яратасызмы? Әйе. Әйе. Менә хәзер белербез, балыкчылармы сез, юкмы. Бу балыкларның кайсысы ерткыч дип яңгырый безнең өченче соравыбыз. Әминә, син беренче булып җавап бирерсең. Ничә балл куясың? 10. Ай-яй, югары баллар куя башладык. Ә Илүзә? 4. Хәзер Илүзә түбән балл куя. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кызыл канат, чабак, чуртан, ташбака, комкар, шыртлака. Бу балыкларның кайсысы ерткыч? Бу балыклар арасында мин чуртанны ерткыч дип саныйм. Бу синең соңгы җавабың? Әйе. Син ышанасыңмы? Әйе. Яхшы, кабул иттем. Илүзә, син? Минемчә, бу балык, бу балыклар арасында камкар балыгы ерткыч. Син камкар дип уйлыйсың. Ә хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Бу балыклар арасында чуртан балыгы ерткыч. Читек балтырына 49 мең сум акча чорнаган герой. Шулай дип яңгырый бу соравыбыз. Бу сорауга беренче булып Фәрхәт син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Җиде. Җиде балл куя Фәрхәт. Лиана? Алты. Алты. Димәк, синдә бераз шикләр бар. Әйе. Ярый. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, читек балтырына 49 мең сум акчаны кайсы герой чорнаган икән? Җамали, Сираҗетдин, Хәмзә, Хәбибрахман, Хуҗа Насретдин, Вәли. Минемчә, бу Хуҗа Насретдин. Ярый, кабул иттем җавабыңны. Лиана, син ничек уйлыйсың? Минемчә, ул Сираҗетдин. Та-та-там, та-дам! Дөрес җавап, чыннан да Сираҗетдин үзенең балтырына 49 мең сум акча чорнаган. Моны сез беләсез. Шуңа күрә әйдәгез беренче соравыбызга күчәбез. Туклыклы матдәләрне туплаган яралгы хәлендәге үсемлек ул нәрсә? Соравыбыз шулай дип яңгырый. Алсу, беренче булып син җавап бирерсең. Ничә балл куясың? Ун балл куермын. Югары баллдан башлады Алсу. Эльвина, син? Мин 9 балл куям. 9 балл куйды Эльвина. Афәрин, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бәбәк, орлык, сабак, яфрак, бөре. Туклыклы матдәләрне туплаган яралгы хәлендәге үсемлек нәрсә була? Мин бәбәк дигән вариантны сайлыйм. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Эльвина, син? Мин орлык дип уйлыйм. Аңлата аласыңмы җавабыңны? Чөнки орлыкта беренчедән үсемлеккә кирәкле ашамлыклар, эндосперм дигән әйбер анда бар орлык эчендә. Һәм үсемлек үзе шуның эчендә үсеп килә. Ә хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Туклыклы матдәләрне туплаган яралгы хәлендәге үсемлек орлык дип атала. Алсу безнең кызганычка каршы ялгышты. Фәнзил һәм Нияз безнең әлегә тип-тигез баралар. Менә өченче тур бездә нинди үзгәрешләр кертер? Әйдәгез әле өченче турыбызны башлап карыйк. Бу турыбыз безнең артык җавап дип атала. Шуңа күрә бу юлы сез артык җавап вариантын сайларга тиеш буласыз. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Килештекме? Әйдәгез әле, беренче соравыбыз безнең математика өлкәсеннән булыр. Болай яңгырый ул. Мәйдан үлчәү берәмлекләре. Бу инде сорауга беренче булып Нияз җавап бирәчәк. Нияз, ничә балл белән бәялисең? 10 балл. Шулай ук 10 балл куя Нияз. Яхшы, кабул иттек. Ә Фәнзил? Мин дә 10 балл куям. 10 балл куябыз. Димәк, без мәйдан үлчәү берәмлекләре исемлеген атыйбыз хәзер сезгә. Квадрат сантиметр, гектар, квадрат метр, ар, Дециметр, квадрат, километр. Дециметр. Ә, Фәнзил ничек уйлый? Мин ар дип уйлыйм. Синеңчә, ар ә, мәйдан үлчәү берәмлеге түгел. Әйе. Яхшы, кабул иттек һәр икегезнең дә җавапларын. Нияз дөрес җавап бирде, шуңа күрә Фәнзил, кызганычка каршы, сине 10 баллны алырга мәҗбүр булабыз. Беренче бирем драматургия жанрлары дип атала. Бу сорауга беренче булып Фәрхәт син җавап бирерсең, ничә балл куясың? Җиде. Синең яраткан саның җиде ахрысы. Минем яраткан сан җиде. Ярар, без моны аңладык. Лиана, ә син? Алты. Ә хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, боларның кайсысы артык икән? Трагедия, драма, комедия, трагикомедия, элегия, опера. Фәрхәт? Минемчә, элегия. Җавабыңны кабул иттем. Ә хәзер без Лиананың җавабын тыңлаячакбыз. Минем уйлавымча, ул опера. Опера драматургия жанрына керми дип саныйсың. Әйе. Ярый, җавабыңны кабул иттем. Ә хәзер дөрес җавап вариантын тыңлыйбыз. Элегия чыннан да драматургия жанрына керми. Шушы җавапны сайларга кирәк иде. Ә хәзер әйдәгез, диңгезләрнең исемнәрен искә төшердек. Бу сорауга беренче булып Ландыш җавап бирә. Ничә балл бирәсең? 9. Бик яхшы. Зәринә, син? 10. 10. Ә хәзер җавап вариантларын тыңлыйбыз. Эгей, Кариб, Ладога, Беринг, Сары, Япон. Ландыш, синең җавабыңны тыңлыйк. Минемчә, Беринг ул диңгез түгел, ул Берингов пролив. Шуңа күрә ул диңгезләргә керми. Башкалары керә дип уйлыйсың? Әйе. Җавабыңны кабул иттем, Зәринә. Минемчә, Ладога. Ладога күле бар. Әйе. Һәм бу чыннан да шулай. Ладога дигән күл бар безнең. Бу сорауга шулай дип җавап бирергә кирәк иде. Кызганыч, Ландыш бераз безнең ялгышты, әмма Зәринә бик дөрес җавап бирде. Кайсы яшелчә тамыразык түгел? Бу сорауга инде Азамат беренче җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 8. 8. Ә Салават? 7. 7-не бирә. Ә хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бәрәңге, чөгендер, редис, шалкан, кабак, кишер. Тамыразык. Артык җавап варианты сайлыйбыз. Азамат? Бәрәңге. Бәрәңге дип саныйсың син. Син кагыйдәләрне хәтерлисеңме? Әйе. Искә төшер әле миңа. Артык җавапны сайлап алырга. Ярар, кабул иттем. Салават. Кишер. Син дә кагыйдәләрне аңладың. Без артыкны дөреслеккә туры килмәгән сайлыйбыз. Әйе. Яхшы, сезнең җавапларыгызны кабул иттем. Бәрәңге, чөгендер, редис, шалкан, кишер, алар барысы да тамыразык бит. Ә менә кабак тамыразык түгел.